китаплар чыгарды. Азнакай халкына Марсель Гарипов Мәңгелек мәхәббәт китабы аркылы Мирсәй Гариф исеме астында танылган. Ул шушы китабында берничә елга сузылган мәхәббәт тарихын ачыкларга, әлеге тарихның шагыйрь иҗатында әледән-әле үзенчәлекле гәүдәләнеп торуын күзәтергә алынган һәм бу мәсьәләне уңышлы чишеп чыккан. Ютазы районы Кызыл Яр мәктәбендә башлангыч, Баулы мәктәбендә урта белем ала шагыйрь. Бик күп еллар Башкортстанда Октябрь шәһәренең баш архитекторы булып эшли. Районның, авылларның тарихын ачып бирә. Менә мин шундый кешеләргә аптырыйм. Ничек менә кешеләрдә шундый иҗади дәрт әйтәм мин, эзләнү, ничектер шуннан тәм табу. Менә ул Марсельдә искиткеч. Мин аның китапларын, Азнакай турында язганнарын, китапларын һәрберсен укып бардым, чөнки ул миңа аларны махсус бирә торган иде. Шуңа күрә миңа бер әйбер кала күңелдә, әгәр дә менә шундый кешеләр булмаса, ул юкка чыккан безнең авылны әйтмим инде, безнең авыл юкка чыккан, авыл юк. Шундый авыллар турында, гомумән, татар халкының ничек яшәеше турында, үткән гомере турында шундый китаплар чыгару, минемчә, иң кирәк вакытта, кайчан татар милләте әкрен генә, әкрен генә бетеп бара, ягъни кимеп бара. Үзенең миллилеген югалта бара. Менә шушы вакытта, менә шушындый китапларның чыгуы миңа иң зур куаныч. Лаеклы ялга чыккач,